Хәерле кич, кадерле дусларыбыз. Сезнең белән Шоу-Без программасы һәм мин Илназ Гарипов. Инде менә көттереп алынган кунакларыбыз да безнең килеп җитте. Менә алар, әйдәгез әле киттек. Дилә Нигъматуллина һәм Марат Мухин. Сәлам, сәлам. Ничек хәлләрегез, кадерле Аллага шөкер. дусларыбыз? Марат, син көн, көн саен үсәсең бугай искә таба. Үсәбез инде, әлбәттә. Инде кадерле дуслар, алар икәү бергә килеп җиттеләр. Матур пар, субханаллах, күз тимәсен сезгә. Ләкин бу тапшыруның төп кунагы булачак Дилә Нигъматуллина һәм Бияләй урынына тимер аяк кидем. Әйе, әйе. Һәм алар безне чакырды, Шоу-Без программасын чакырды. Менә мондый Баска спорт сараена. Киттекме, дусларым? Киттек. Әйдәгез, киттек. Керәбез эчкә. Һәм бу программадан нәрсә килеп чыгыр, әлегә мин белмим, ләкин барысы да бик кызык булачак. Менә без монда киемнәрне калдырырга һәм конькиларны кияргә барабыз. Дилә белән килгән аның ире Марат Мухин да, һәм без аны да эләктереп, аңа да коньки киертеп, бозга чыгарга булдык. Дилә, син нәрсә дидең? Марат киертә? Мин һәрвакытта да мин тимер, тимер аякны Марат киертә. Мин гомумән техникаларда шундый тимер аякларда бик аңлап бетермим. Ну, әйе, менә мин сиңа кыскача гына аңлатып китәм. Менә синең бу тимер аягың, ул автомат, ә минеке механика. Ага. Менә исегездә калдырыгыз. Исегездә калдырыгыз, кадерле дуслар, коньки алсагыз, әгәр сез кыз кеше икән, коньки алсагыз, алаңа, әлбәттә, комплектациядә инде егет булырга тиеш. Менә шуны истә тотыгыз. Бик кирәкле киңәш булыр ул сезгә. Коньки кию процессы бик авыр процесс һәм бик хәлне ала торган. Без аны бала чакта да шулай җыелышып, өч малай бергә киядер идек. Хәзер инде конькилар яңа, урысча әйтсәк, современный конькилар кияргә бик җайлы. Диләнеке вообще ниндидер крутой, ләкин без аны күрә алмыйбыз. Ә менә бу чәчләр, гомумән, ниндидер киенгәндә ширманы үтиләр. Үземә дә үстерергә дип уйлыйм шундый конькины. Киләсең концертка. Киләсең концертка, чәчне шулай торып куясың да, киенәсең, чишенәсең дә, сәхнәгә чыгып китәсең, бернинди гардероб бүлмәләрдә, бер Әйе, мин нәкъ шулай эшлим. Илназ, беләсеңме? Һәрвакытта да. Серләр ачыла, серләр ачыла. Шугалакның инде үзенә якынлашабыз. Шундый менә безнең шугалак. Монда әзрәк кенә суык. Инде уң якта күрәсез, керлинг уйнап яталар. Бер вакытта да аңламадым бу уенның мәгънәсен. Ләкин бәлки бу тапшыруда мәгънәсенә төшерермен. Бисмиллахи рахмани рахим дип. Инде әйдә, кемне җибәрәбез беренче бозга? Әйткәнемчә, мин инде конькида бик алай ук теге бик яхшы йөрмим. Мин күбрәк чаңгыда йөрергә яратам. Шуның өчен бүген мине бераз өйрәтәсең булыр инде. Мин әзрәк кенә мин өйрәтмим, күрсәтеп бирәм. Әгәр җыгыла калсам, миңа тотын, рәхәтләнеп бергәләп җыгылырбыз. Ярыймы? Марат күрмәгәндә. Алай дигәч тә әзрәк Мин йөреп беләсең. Мин аңладым Маратның монда нәрсәгә килгәнен. Әгәр Дилә егыла калса, ул аны страховать итә бүген. Шулай бит? Әйдәгез, киттек, кадерле дуслар. Киттек. Мин Диләне өйрәтергә вәгъдә биргән идем, ә үзем дә әле көчкә генә басып торам. Киттекме? Киттек. Менә шулай матур итеп алар бииләр. Менә менә әзрәк кенә сокланыйк. Инде мин алар янына килеп шушы сәнгатьне бозасым да килми. Күзләр тимәсен, кадерле дуслар, күзләр тидерәсе түгел. Менә. Ничек хәлләрегез, кадерле дусларым? Хәлләр менә. Әйбәт. Дилә безне әзрәк кенә алдаган булып чыкты, чөнки ул әйткән иде, мин ди конькида әзрәк кенә йөри беләм ди, бозга төшкәч йөреп китте. Без Марат белән көчкә аякларда басып торып, көчкә кузгалып киттек. Ә Дилә бии, ниндидер маневрлар ясый. Гомумән, менә бу спорт төре белән, менә бу мавыгу белән күптәннән шөгыльләнәсезме? Мин шәхсән юк. Мин беренче конькига әле бер 10 ел гына бастым. Ә Марат кечкенә чакта аны конькига биргәндә икенче, өченче класста миңа кайнана әйтте, ул өйрәнгән конькида йөрергә. Шуның өчен менә күреп торасыз, ул миннән бик күпкә яхшырак конькида шуа. Ә мин инде болай әз генә. Әз генә. Ну, мондый Марат булганда, конькида да шуса куркыныч түгел, чөнки өстән карап торучы бар. Егыла башласаң, шулай итеп якадан эләктереп алып, әйдәсе килә, бик безопасный спорт төренә әйләнә Марат белән бозга чыкса. Әйе, гомумән, аның белән любой нинди генә спорт төрендә спорт төре белән шөгыльләнмәсәң дә, аның белән бик куркынычсыз. Куркынычсыз, әйе. Чөнки ул конькида да яхшы шуа, тимер тау чаңгысында да бик яхшы шуа һәм гомумән бөтен әйберләрне бик яхшы. Гомумән бөтен әйбердә дә яхшы шуа. Моңсулы чакларда сыкранып йөрәгем чак кына туктамый каласын. Язмышның сынавын, җәзасын, газабын бик якын үзеңә аласың. Ни генә күрмәдең, ни генә сизмәдең, көйләдең тынгысыз көйләрең. Дошманнар ут янсын, чын дуслар шатлансын, туктамый типкенә йөрәгем. Ни генә күрмәдең, ни генә сизмәдең, көйләдең тынгысыз көйләрең. Дошманнар ут янсын, чын дуслар шатлансын, туктамый типкенә йөрәгем. Сәгатьнең сугуы, гомернең узуы, үткәннәр кала бит хәтердә. Яшьлектә дәртләнеп, ут янган йөрәгем типкенә туктамый һич бердә. Ни генә күрмәдең, ни генә сизмәдең, көйләдең тынгысыз көйләрең. Дошманнар ут янсын, чын дуслар шатлансын, туктамый типкенә йөрәгем. Ни генә күрмәдең, ни генә сизмәдең, көйләдең тынгысыз көйләрең. Дошманнар ут янсын, чын дуслар шатлансын, туктамый типкенә йөрәгем. Ниһаять, Марат кырыйда коньки шоу биргәндә мин Диләне тотып алып, кечкенә генә интервью алырга булдым. Гомумән, Дилә, ничек хәлләрең, нинди кәефләр белән килдең безнең тапшыруга? Менә кыска гына шундый сорауларга, шундый сораулар белән башлап китәбез без гадәттә тапшыруны. Менә сиңа да шундый сорау. Кәефләр яхшы, Аллага шөкер. Гомумән, тормыш бара. Яңа еллар менә әйбәт кенә узып китте. Яңа елларны бик яхшы, күңелле каршыладык гадәттәгечә. Безнең шундый традиция, без авылга кайтып инде 7 ел рәттән гаилә белән, Булатлар белән, Булат үзенең гаиләсе белән, без Марат белән, хәзер инде бала белән дә инде, авылга кайтып, мунчаларга кереп, чабынып, шулай итеп күңелле итеп, безнең компания бик күңелле, яңа ел каршылыйбыз. Менә шул яңа еллардан соң, бөтен Рәсәй ял иткән кебек 10 көн ял иттек. 10 көнгә якын. Турциядән безнең әле дуслар килде. Алар белән бераз шулай итеп ял итеп, аларны озатып, ниһаять Казанга килдек тә, менә Марат эшли башлады инде. Безнең дә инде концертлар башланды, гастрольләр башланып Гомумән, китә. ял итеп килгәнсең син монда, ял итәргә дип уйлыйм. Бик ял итеп килдем. Дилә, гомумән, ничек сиңа менә монда ошыймы? Бу инде Баска спорт сарае. Менә монда күрәбез, уңда керлинг, сулда керлинг. Инде гомумән, бер нәрсә дә аңламыйм нишләгәннәрен, нәрсәдер тәгәрәтеп йөриләр. Әй, бик кызык. Менә бу керлинг дигәннән безнең әле белмидер, монда Татарстанда да хәзер шөгыльләнәләр икән. Ул бик әйбәт зал әле монда балаларны да менә Алла бирсә, кызыбыз үсеп киткәч, әле монда баланы да биреп була икән дип уйлап куйдым әле. Менә монда гомумән монда керлинг белән шөгыльләнәләр, төрле фигурный катание инде урыс телендә әйтсәк. Шулай ук хоккейга төрле спорт чараларына өйрәнеп була менә бу. Бик яхшы икән, бик яхшы. Һәм без, мин сине шушы спорт залында күрмә бик шат. Мин дә бик шат. Дилә инде шәхси тормышыңа да кагылып китмичә булмас бүгенге тапшыруда. Менә күптән түгел генә син әни булдың, бер ике еллар тирәсе элек. Тормышың гомумән үзгәрдеме? Нинди якка үзгәрде, менә шул турыда да белеп китик. Әйе, менә инде күптән түгел генә дигәннән инде чынлап та 2 ел узып китте. Кызыбызга озакламый 2 яшь була. Аллага шөкер, менә инде әлбәттә инде бу вакытта күбрәк өйдә утырдым, утырырга тырыштым. Барыбер дә инде концертлар булса да, барыбер өстенлекне бирдем өйдә утыруга. Тормыш әни булгач гомумән үзгәрә инде ул. Гомумән бөтен тормышка караш үзгәрә, әлбәттә. Һәм инде әни булгач тормыш яхшыга гына үзгәрә. Аллага шөкер, әни булу ул чынлап та бик зур, шундый бөек хис тойгылар. Хис тойгылар, әйе. Һәм инде әлбәттә әни булу ул бик зур җаваплылык. Шуңа да инде әти, әти, әти дә, әни дә үзе әти әни булгач кеше үзгәрәләр. Без Марат белән икебез дә үзгәрдек. Инде сез Марат белән икегез дә сәнгать кешеләре, шулай бит инде. Марат безнең бик яхшы аранжировщик, җырлар авторы. Менә сәнгать кешесе буларак, сәнгатьтә берәр нинди үзгәреш булдымы? Инде сәнгатькә ниндидер теге икенче планга күчтеме? Юк, мин әйтер идем, минем сәнгатьтә киресенчә, әни булу ул тагы да миңа ниндидер көч бирде дип әйтимме соң инде, чөнки менә мин җырлар яза башладым, мәсәлән. Хәтта. Хәтта, әйе. Аннары җырларга да икенче төрлерәк итеп карыйсың, ниндидер икенче җырлар җырлыйсы килә башлый. Гомумән инде тормышта үзгәрешләр булгач, ул берничек тә сәнгатьтә, сәнгатьне генә әйттереп инде чикләтеп калдырмый. Барыбер җырлар да үзгәрә, барыбер җырларның да тематикасы да үзгәрә дип әйтергә кирәк. Инде менә Маратта үзгәрде микән, ниндидер үзгәрешләр булдымы, сизмәдеңме, әти булгач? Марат инде әлбәттә ул җитдирәк кеше булды хәзер безнең. Башта бик җитди түгел иде. Ну, шаярабыз әлбәттә. Барыбер инде әти булу, беренчедән мин хәзер инде бит инде өйдә утырам күбесенчә. Ул күбрәк эшли хәзер. Чөнки инде ул хәзер үзенә әйтә алмый, мин өйдә утырам әле бүген дип, ял итәм әле бүген дип әйтә алмый хәзер. Чөнки инде әлбәттә инде матди яктан да ул һәрвакытта да безне иң безнең терәк, әйе, ул яктан инде безнең әтиебез. Шуңа Марат инде күбрәк эшләр эшлидер дип уйлыйм бүгенге көндә. Болай бәлкем инде аның әти булу да аңа көч биреп торадыр, кем белә. Әйе, менә безнең нәрсә турында сөйләшкәнне ул инде телевизор экраннарыннан күреп белер. Әгәр без Маратны күрсәтсәң, ул менә шундый уйларга батып, үзе генә ялгыз гына конькида шуып йөри. Ярый. Гомумән, менә кызыгызның исеме ничек? Менә бөтен халыкка. Мин аны күп кеше беләдер, кызының исеме Сәфинә. Сәфинә, менә кадерле дуслар, Сәфинә. Сафина да түгел, ә Сәфинә. Шулай. Урысчасы аның Сафина дип яңгырый. Кемгә ошаган, Мараткамы әллә сиңамы күбрәк? Маратка. Гомумән, балага карагач, аны минем кыз дип әйтеп тә булмый. Әле үк. Үтер бер 2-3 ел, һәм ул буе буенча сине Дилә узып та китәр, Маратка ошаса. Әйе, шулай да булыр, бәлкем. Гомумән, менә бу иҗатка кереп киткәч, минем менә шундый сорау бирәсе килә. Иҗат кешесе, менә минем фикеремчә инде, ул бүтән кешеләрдән чүт кенә аерылып тора һәм сәерлеге белән аерылып тора. Гомумән, ике иҗат кешесе гаилә корганнар икән, менә авырлыклары, җайлы яклары сиңа сизелмәде. Төрле ягы бар инде. Аның инде тискәре яклары да бар, уңай яклары да бар. Гомумән, без әгәр дә иҗат кеше булмасак та, инде бүтән әйбер белән шөгыльләнсәк тә, барларының була инде андый яклар. Шулай бит? Әйе, проблемасыз булмый. Әмма Проблема ләкин дип атамыйбыз аны, ул Әйе, без инде. атыйк приключение дип. Приключение. Урыс. Сез шулай дип сөйләшәсез аны? Әйе, менә шулай әйткәндә, ул проблема булудан туктый гомумән. Әйе, проблема Ниндидер бер мәсьәлә, ниндидер бер сорау. Әйе. Ну, миңа калса инде бу безнең белән Марат белән инде бары тик инде уңай якларын гына карыйм мин, чөнки беренчедән без бит инде мин иҗат кешесе буларак, бигрәк тә инде хатын-кыз җырчы буларак, ул мине аңлый, үзе иҗат кеше буларак. Чөнки инде мин әгәр дә җырчы ир кеше булсам, хатын-кыз әле ул аңлавы, анысы бар. Әле ул хатын-кыз булып калыр иде. Хатын-кыз калыр иде. Ә ир кеше бит инде барып аңларга тиеш. Менә мин гел җырлап йөрим. Мин гел сәхнәдә, миңа меңләгән тамашачы, меңләгән ир кеше мине күзли. Шуңа да инде ул яктан Марат тыныч. Бик тыныч, ул аңлый. Ул яктан менә миңа бик уңайлы, бик җайлы инде. Әйе, без моны сынап карадык, кадерле дуслар, Марат. Әйе, менә мине әле Илназ кочаклап та алды. Марат аңа бер нәрсә дә әйтмәде. Бу инде камера каршында гына булырмы? Инде мине бүтән шоу-біз программасында каршы күрсәгез, димәк, Марат дөрестән дә тыныч була. Күрмәсәгез, инде үзегезгә инде сораулар бирә аласыз. Минем сөеп йөргәнемне син бит сизеп яшисең, тибрәндереп телләреңне нигә дип соң дәшмисең? Серле сөю йомгагымны сүтәсең дә сүтәсең, яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Серле сөю йомгагымны сүтәсең дә сүтәсең, яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Дәшми йөреп бәгыремне гел боз итәсең инде, үзеңне көйт алмыйча әрәм итәсең инде. Серле сөю йомгагымны сүтәсең дә сүтәсең, яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Серле сөю йомгагымны сүтәсең дә сүтәсең, яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Хатын-кыз бәхете турында, менә ялгышмасам, татар эстрадасында син җырлый башладың. Менә бу тематика, менә бу идея каян килде гомумән тормышка, иҗатка? Ну, мин инде гомумән төрле кызык шундый темаларны чыгарырга яратам. Шуларны эзләп табып казыйм, мин аларны һәр Менә бу вакытта. кияүгә чыгу булдымы? Кияүгә чыгу бу Этәргеч. инде минем ул вакытта ялгыз булудан чыкмады ул тема, чөнки мин аны уйладым, менә нинди тема хәзерге көндә әле татар эстрадасында ачыкланмаган, нинди темалар җырланмаган, әй нинди тема яңа дип уйлап утырганда, миңа шулай башка килде ул. Һәм инде әлбәттә ул вакытта мин бик күп эшледерем, шагыйрь язучы, шигырьләр язучы безнең инде танылган автор, сүзләр авторы Ләйлә Дәүләтова белән. Һәм шул вакытта без аның белән сөйләштек тә, менә миңа шуны хатын-кыз бәхете дигән тема кирәк дип. Әлбәттә инде менә урыс эстрадасында бик күп анда. Анда нәрсә генә юк. Нинди генә хатын-кыз бәхете турында, хатын-кыз ялгыз булу турында бик күп җырлыйлар. Ә бездә ул юк дип. Һәм без чынлап та менә шушы теманы ачыклап яздык. Ләйлә белән бергә эшләдек шушы җырны, ә инде сүзләрен миңа бирдем Оскар Усмановка. Менә инде дәрәҗә, менә шундый җыр килеп чыкты. Миңа калса инде бик яхшы җыр Бик килеп бик чыкты. уңышлы, Бик дөрестән дә бик уңышлы, әйе. уңышлы. Өйгә кайту кызык түгел, көтәр кешең булмагач, матур булу нигә кирәк? Ирең мактап тормагач, кирәк түгел алтын көмеш, кирәкми тәхете дә. Насыйп ит мине, Ходаем, хатын-кыз бәхетенә, назлы сүзгә тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, бирәсем килә шундый сорау. Булат ни хәлләрдә? Булат Нигъмәтуллин ни хәлләрдә яшәп ята? Әйт, сөйләгәннәр иде, ул бизнеска китте дип. Инде Дилә Нигъмәтуллин дигәч, инде янәшәсендә телисеңме син, теләмисеңме? Булат Нигъмәтуллинны күз алдына китерәсең. Булатта хәлләр ничек? Сорап китим әле менә. Булатның Аллага шөкер, хәлләре әйбәт. Ул инде һәрвакытта нинди дә булса бер бизнес белән шөгыльләнәдер ие. Җыр җырдан тыш. Ләкин бу соңгы вакытта ул шулай ук бизнес белән шөгыльләнә, ләкин параллель рәвештә ул шулай ук иҗат белән шөгыльләнә, әле миннән күбрәк тә әле, чөнки кайчан шалтыратма, әнә студияда, бу Маратның студиясендә гел Булат, гел Булат яңа җырлар иҗат итә, яңа җырлар яза. Көнләшмисеңме соң? Һаман Марат кырыенда. Мин шатланам гына. Әлбәттә, без бит инде бергә эшлибез. Булатның инде яңа җырлары булса, миңа да рәхәт бит инде. Безнең тамашачылар, димәк, булып тора дигән сүз бит инде ул. Мин дә инде параллель рәвештә, мин инде, минем икенче эшем инде, әлбәттә, бала. Бала белән утырам һәм инде кайвакытта инде менә буш вакыт булса, бераз студиягә барып, яңа җырлар иҗат итәргә тырышабыз инде. Гомумән, алга нинди планнар, Дилә, нинди җырлар языла, бәлки концертлар куеладыр, менә син әйтеп башлаган идең. Менә шул турында бәйнә-бәйнә сөйләп кит әле безнең тамашачыларга, чөнки аларга дөрестән дә бу кызык. Әйе, менә без инде Булат белән бераз гастрольләрне туктатып торырга булдык, чөнки чынлап та мин инде бераз бала белән утырдым, аннары инде Булат шул әзрәк мин бала белән утырган арада бераз бизнесы белән ныклабрак шөгыльләнеп алды инде. Хәзер без менә яңадан инде үзебезнең концерт турыбызны яңадан башлап җибәрергә булдык. Менә безнең алла бирсә инде февраль айларыннан концертларыбыз башлана. Февраль, март, апрель, апрельдә инде безнең гадәттәгечә апрель башында, инде безнең тамашачылар аны һәрвакытта да белә, апрель башында без инде Казанда үзебезнең концертыбызны үзебезнең яраткан тамашачыларыбызга инде күрсәтәчәкбез, алла бирсә. Әйе, тәкъдим итәчәкбез. Менә шуңа инде без хәзер әзерләнә башладык. Инде ул әлбәттә инде подтанцовкалар җырларга, менә мин инде репетицияләргә йөри башлыйм, алла бирсә, җырларыма. Гомумән, мәшәкате бик күп аның. Мәшәкате бик күп, әйе. Әкрен-әкрен, чөнки бит мин бала белән булгач, вакыт алай күп түгел. Шуңа инде хәзер үк башларга булдым шушы концертка әзерләнүне. Инде Дилә, менә без күрәбез, безнең зур капкалар ачылды, димәк, монда нәрсәдер керә. Хәзер ниндидер эшләр башланып китәчәк. Без әзрәк кенә конькида шуып алыйк та, мин тәкъдим итәм, үзебезнең әңгәмәне кайда булса да читтә, менә бу балаларны ерактан карап утырып интервьюны дәвам итәргә. Әйдә. Сокланмыйча мөмкин түгел мондый матур парларга. Үзләренә кирәк кадәр бәхет телик аларга. Яшәгән саен татлырак булсын һәрбер көнегез. Ширбәт ае кебек узсын алдагы гомерегез. Яшәгән менә Сәфинә турында да бер-ике сорау биреп китим әле. Гомумән, менә әниләр очрашкач, алар һәрберсе баласын сөйләп туя алмыйлар. Менә нинди кызык вакыйгалар булды, ниндидер кызык сүзләре бармы? Менә сөйләп кит әле әзрәк. Ну, баланың хәзерге вакытта инде иң кызык чоры дип әйтер идем мин, чөнки аңа хәзер 2 яшь тула. Һәм ул безнең сөйләшә, кызык сөйләшә, кызык сүзләре бар. Нәрсә дип сөйләшә ул? Ул менә инде хәзер безнең кебек сөйләшми инде, әлбәттә. Татарча сөйләшә, без аның белән татарча сөйләшкәч, ул татарча сөйләшә инде. Әмма ләкин инде хәзер инде җөмләләр белән сөйләшә башлады. Сүзләрне, менә кайбер балалар сүзләрен дөрес әйтми бит. Ул менә бөтен бар сүзләрен дә дөрес әйтә. Мин инде уйлыйм, Сәфинәнең ишетү сәләте, музыкаль ишетү сәләте бик яхшыдыр дип уйлыйм, чөнки ул Чөнки ул бик көчле булырга тиеш. Әтисе аранжировщик, саунд-продюсер, әнисе җырчы, абыйсы җырчы. Җырчы ул инде музыкаль булмасын шулай бит. Чөнки менә мин кайвакытта аны видеоны карыйм, видеода әле бер кешенең дә йөзе күренми. Әмма ләкин инде ул шул вакытта ук әйтә һәрбер кешенең исемен, кемнәр анда бар, за кадром. Димәк, ул бит, димәк, ишетә аны. Һәм ул хәтере бик, гомумән балаларның хәтерләре яхшы инде, аңа менә бер тапкыр әйтәсең, ул безнең хәзер инде бөтен хәрефләрне белә. Уңа кадәр саный белә, урысча, татарча. Аннары нинди аның менә тагын шундый ниләре бар инде. Сөйләшә инде, шигырьләр сөйли кыска гына. Менә кызык инде. Шундый сорау биреп китим әле. Бәлки сәхнәдәдер, бәлки ниндидер клипта, бәлки телеэкраннар каршында без аны кайчан күрә алачакбыз? Гомумән, 3 яшьләрдә мин аны бирәсе килә фото студияга балалар өчен. Чөнки аның шундый менә аны фотога төшергән кешеләр миңа аны тәкъдим иттеләр, тәкъдим иттеләр инде аны бирергә, бу фотомодель була ала дип. Чөнки аның чәчләре безнең шундый оригиналь рәвештә шундый күдрә, бөдрә чәчле ул. Һәм аның йөзе ул бик фотога яхшы төшә. Бәлкем фотомодель булып китер кечкенә балалар, бәлкем без аны журналларда күрербез хәтта. Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә инде, әйе. Алла бирсә. Инде ул җырчы булачак. Кем белгән инде? Юк, анысын белмим, җырчы булырмы, юкмы? Әмма ләкин иҗат ягыннан без аны барыбер дә инде ничек тә булса шөгыльләндерергә тырышырбыз. Бәлкем музыка ягыннан, бәлкем бию ягыннан. Үзенә нәрсәне якын итәчәк? Үзенә якын нәрсә якын итәчәк, инде аны бары тик инде алда тормыш күрсәтер, һәм үзе сайлар дип уйлыйм мин. Менә әңгәмәбезне тамамлап, шундый сорау бирәсе килә. Гомумән, алга планнарың нинди, нәрсә белән янып йөрисең, нәрсәләрне күз алдына тотып, бәлки ниндидер гениаль планнарың бардыр. Менә уртаклашып китә алганы белән уртаклашып кит әле безнең телевизор караучылар белән. Барлык планнарны, серләрне ачып бетерергә, ачып бетереп булмас инде. Аны тормыш күрсәтер инде, но әмма ләкин инде менә якын ара планнарда әйткәндә, февраль аенда төшерергә планлаштырам клип. Инде бу җырны тамашачылар ишеткәне бар, Татар радиосында ул яңгырады. Һәм инде фикерләре бик яхшы булды тамашачыларның. Һәм без шушы җырга клип төшерергә булдык. Бу җыр атала Бәби көткән хатын-кыз дип. Шулай ук менә инде безнең әле татар эстрадасында Мин тыңладым аны. ачыкланмаган, әле бундый тема ачыкланмаган иде. Ачылмаган. Ачылмаган иде әйе бу тема. Ничек җыр менә сиңа шәхсән ошадымы? Миңа бик ошады, ләкин мин әле өйләнмәгән, билә. Әле минем, Сиңа бу бөтен тема якын түгел. Бу тема якын булыр дип ышанам, тагын бер алдагы елларда. Кадерле дуслар, сезнең белән булды Шоу-биз тапшыруы. Мин Илназ Гарипов һәм инде кунакта бездә Дилә Нигъмәтуллина. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруга килгәнегез өчен, шундый ял сәгатьләре безгә бүләк иткән өчен. Рәхмәт сезгә дә. Сезгә дә инде ТМТВ каналына зур уңышлар телим. Мин һәр вакытта да ТМТВ каналын карыйм, интернет аша. Бик кызыклы канал һәм инде әлбәттә сезгә яңа үсешләр, яңа ачышлар. Һәм мин инде үземнең тамашачыларым белән аралашам һәр вакытта сезнең канал аша һәм инде ТМТВ каналы аша, ТМТВ канал экраннарында сезнең белән кабаттан очрашуларга кадәр дип әйтеп каласы килә минем яраткан тамашачыларыма. Шоу-биз, ТМТВ, пока-пока. Яшәр идем мин бу җирдә былбыл булып кына. Сайрар идем көйләремне талга кунып кына. Ә мин һаман яшим әле кеше булып кына. Кош була алырмын ахры кабат туып кына. Ә мин һаман яшим әле кеше булып кына. Кош була алырмын ахры кабат туып кына. Очар идем мин биектә бөркет булып кына. Күзәтер идем җиремне өстән торып кына. Ә мин һаман яшим әле кеше булып кына. Кош була алырмын ахры кабат туып кына. Ә мин һаман яшим әле кеше булып кына. Кош була алырмын ахры кабат туып кына. Кабат туып кына. Шушы тапшыруны төшерергә ярдәм иткән Баска спорт комплексына үзебезнең рәхмәтебезне белдерәбез. Инде сез монда килеп һәрвакытта хоккей уйнап, керлинг уйнап, рәхәтләнеп тимераякларны киеп, бозда шуып китә аласыз.